Какие на сегодняшний день есть замечания? 62-нче автобус Салават күпер торак комплексының беренче һәм икенче өлешләрен тоташтырачак. Бу бик мөһим, чөнки микрорайонның беренче өлешендә яшәүче укучыларның күбесе 182-нче гимназиядә урын җитмәгәнгә, Салават күперенең икенче өлешендә урнашкан 188 һәм 189 гимназиясенә йөриячәк. Яңа җибәреләчәк маршрут шул уку йортлары яныннан уза. Димәк, балалар, ата-аналар, укытучылар өчен дә уңайлы булачак. Автобус өчен 8 тукталыш ясалган, алар һәммәсе социаль объектларга, шул исәптән мәктәпләргә якын урнаштырылган. Алина Сафина 2 бала әнисе, Салават күперендә 3 ел яшиләр. Хәзер любой җирдән барып була, и детский больницага, и взрослыйга, МФЦларга. Анда моңарчы безгә бик авыр буладыр, әниләр җыяу баралар иде, җә такси тотып. Хәзер бик уңайлы. Не хочется даже заводить машину. Йорт янынан автобус узгач сырхауханәгә башка җиргә дә санаулы минутларда барып кайтып була. Ә шәхси машинага утырасы да килми. Бары тик шәһәргә чыкканда гына кирәк. Яңа маршруттан тыш уку ел башыннан Салават күперендә мәктәп автобусы да йөриячәк. Шуңа бәйле рәвештә юл хәрәкәтенә үзгәрешләр кертелә. Яңа маршрут буенча йөрүче автобусларның юлдагы схемасы инде уйлап бетерелгән диярлек. Хәзер икенче тагы бер төп мәсьәлә килеп баса. Җәмәгать транспортлары юлда тоткарлыксыз үтеп китсен өчен, юлларда шәхси автомобильләрдән чистартырга кирәк. Моның өчен юлларда тукталышлар тыела дигән менә шундый махсус юл билгеләре куеп чыгарга уйлыйлар. Кайбер урыннарда бер якка гына хәрәкәт итеп булачак. Транспорт чаралары буҗра буенча йөрергә тиеш. Хәзер иң мөһиме мәгълүматны халыкка җиткерү. Круговое движение. Бер яклы хәрәкәт юлдагы хәлне уңай якка үзгәртә. Ул күпкә аңлаешлы булырга тиеш, тәртип урнашачак. Автобусларда тоткарлыксыз хәрәкәт итәр, кышын юлларны чистартырга да җайлы була. Салават күпере аша узучы 62-нче маршрутка 12 автобус чыгарыла. Салават күпере халкыннан күп мөрәҗәгатьләр булганга күрә, шәһәр мэре Илсур Метшин 62-нче маршрутның схемасын үзгәртергә күчте. 62-нче маршрутның схемасы үзгәрү белән бергә автомобильләр схемасы да үзгәрә. Шуңа күрә монда яшәүчеләргә юл билгеләрне игътибарны арттырырга кирәк. Маршрут 1 сентябрьдән ачыла. Илдар Сафиуллин, Шат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.